Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Роза Хабибуллина. Иңгелек бүгінгі тапшырының төп темалар хакында. БСИ районында зур янгын, зыян күрүчеләр һәм янгын чыгу сәбәпләре хакында хәбәрчебез репортажында. Хәзер без патрульгә чыгабыз. Коткаручылар катері яр буйларын күзәтә. Чираттагы рейдта яңалыклар иҗат төркемендә катнашты. Чәчәкләр фестиваленә әзерлек башланды. Бөтен кеше туктап, фотога төшәләр, ял итеп китәләр. Быелгы бәйрәмнең үзенчәлекләре турында хәбәрчебез белеп кайтты. БСИ базасында бүген янгын чыкты. Кара төтен ерактан ук бөтен шәһәргә күренеп торды. Вакыйга төш вакытында булды, 15 минут эчендә сәнәгать объектында килеп чыккан янгынны сүндерделәр. Көндезге беренче яртыда 112 номерына 200 литрлы мичкә шартлау турында хәбәр килә. Вакыйга урынына тиз арада 89-нчы янгын сүндерү отряды хезмәткәрләре килеп җитә. Бина эчендә 20 куплы мичкәләр була. Алар һәр яклап ут белән чылгап алына. Савытларда эшкәртелгән трансформатор мае була. По прибытию уже 12 сәгать 40 минутта оператив төркем килеп җитте. Алар янгынның дәрәҗәсен 3-нче дип билгеләде. Янгын сүндерергә 10 автоцистерна җибәрелде. 12 сәгать 45 минутта янгынны сүндерделәр. Бина эчендә калган башка цистерналарны сугытыр өчен аларга су сибүне дәвам иттеләр. Объектта 20 куплы 7 мичкә булган. Рәсми булмаган мәгълүматларга караганда башта бина шартларга яки эшләргә дә мөмкин булган. Әмма коткаручылар әйтүенчә бер плитә генә эшләгән. Калганын тикшерүчеләр ачыклаячак. Ә менә янгын сүндергәндә проблемалар килеп туган. Трудности с дознанием это мы определимся, потому что безводный участок. Бу участокта су юк. Норматив буенча тиешле су белән тәэмин итә алмадылар. Тикшерүчеләр әлеге проблеманы ачыклаячак. Җитәкчеләргә дә бу хакта җиткерәчәкбез. Кайбер мәгълүматларга караганда бу вакытта ашыгыч ярдәм хастаханәсенә җиңел машина белән бер ир-атны китерәләр, әмма аның бу янгында зыян күргән микәнлеге билгесез. Мы только там в приемном были, когда его шоково завезли. Без кабул итү бүлегендә генә идек. Аны икенче бүлеккә алып киттеләр. Янгыннан зыян күргән яшь егет мазутка буялып беткән иде. Башка берни дә белмим. Янгынның сәбәпләре әле ачыкланмаган, әмма төп фараз җитештерү технологияларын төгәл үтәмәү. Ярты ел элек бу бинада янгын булган иде инде. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Алексей Иванов, яңалыклар. Аномаль эсселек аркасында Чаллыда 4-нче класслы янгын куркынычы режимы кертелде. Мондый вакытта шәхси территорияларда һәм бакча ширкәтләрендә ут белән аеручада сак булырга кирәк. Шәһәрдә 7 янгын сүндерү төркеме эшли, алар агачлар күп үскән урыннарда кизү тора. Мондый урыннарга Яр буе паркының яшел зонасы, Гес бистәсендә урнашкан Мәдәният һәм ял паркы, Боровецкий күпере артында урнашкан Түбән Кама милли паркы керә. Белгечләр торак операциясын уздыра. Аның барышында шәһәрдә 8 меңнән артык торак фонд тикшерелгән. Шәһәрдәшләргә мәгълүмат кагазлары таратылган. Бүген шәһәр сулыкларында батучылар саны тагын бер кешегә тулыланды. Якшәмбе көнне 34 яшьлек Башкортстаннан Чаллыга ял итәргә килгән ир-ат Үзәк урамы янындагы пляжда суга батты. Аның гәүдәсен коткаручылар 3 көн эзләде. Бүген иртән генә таптылар. Кыйну сезоны ачылганнан бирле шәһәрдә 11 кеше батып вафат булды. Узган ел 2 кеше иде. Белгечләр бу җәйне 2010 елның аномаль эсселек булган җәе белән чагыштыра. Коткаручылар рөхсәт ителгән урыннарда гына су керергә киңәш итә. Куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәү аяныч тәмамланырга мөмкин. Проведенный анализ показывает. Без һәр очрак буенча анализ ясыйбыз. Килеп чыккан хәлнең вакытын, урынын үлемгә китергән сәбәпләрне өйрәнәбез. Батып үлүчеләрнең барысы да алкоголь кулланган, ярда спиртлы эчемлекләр кулланалар да, аннары суга керәләр. Шәһәрдә коткаручыларга ярдәмгә волонтерлар да кушылды. 25 кеше үзләренең кече судналарында инспекторлар белән хезмәттәшлек итәләр. Алар бату куркынычы булган сулыкларда патрульлек итә. На данный момент патрулирование. Без навигатор яхта клубы Маяк көймә станциясе территорияларында кизү торабыз. Бу урыннар аеруча куркыныч булып тора. Тукай районы буенча безнең коткаручылар Каманың югары Бефи янында эшли. Бу Быерган, Красный Бор авыллары янында. Җирлек халык белән дә әңгәмәләр алып барабыз. Кече судылар буенча дәүләт инспекциясының чираттагы рейдында безнең яңалыклар иҗат төркемендә катнашты. КС 701 катеры шәһәр пляжларындагы тәртипне күзәтеп кайтты. Хәзер без патрульгә чыгабыз. Кешеләр ял итә торган җирләрне кычкыручы ни белән җайланма белән хәзер аларга мөрәҗәгать итәчәкбез. Ничек үзләрен тотарга суда, аракы эчмәскә, тәртипле булырга. Суда кайнучылар исерткеч эчемлекләр куллана, ә моторлы көймә хуҗалары тиешле булмаган урыннарга кадәр чыга ди белгечләр. Беренче тәртип бозучы рейд башында ук тотылды.
Здравствуйте, ГИМС, набережный Челны, госинспектор Мустафин. Документы предъявите, пожалуйста. Ключ утопил, извините, пожалуйста. Ну, штраф я, конечно, оплачу. Андрей Дмитриевның жилетлары юк. Прогресс 2М моторлы көймә хуҗасына протокол төзелде. 500 сум күләмендәге штрафны ул 2 ай эчендә банкка барып түләргә тиеш. Газ бистәсендә урнашкан пляжда бу сезонда гына да берничә тапкыр бату булу очрагы теркәлде. Ләкин шәһәрдәшләр һаман үзләренең гомерләрен куркыныч астына куя. Уважаемые отдыхающие, в городе участились случаи гибели людей на воде. Поэтому будьте осторожны, не оставляйте без присмотра своих детей, не употребляйте алкогольные напитки. Рейд барышында белгечләр балаларга суда үз-үзеңне тоту кагыйдәләре язылган листовкаларны өләште, инструктаж үткәрде. Правила поведения на суше и воде. Ладно, а ты когда-нибудь вообще слышал, как себя нужно вести на воде? Да. Ну-ка вот, расскажи нам чуть-чуть. Ну, вот нельзя за буйки заплывать. Правильно. Без родителей на глубокое место заходить нельзя. Правильно. Дәүләт инспекциясе катері барлығы 5 урында тукталды. Мондай рейдлар иссе чорда көн сайын оештырылачак. Фәрида Сабирҗанова, Илсия Валиуллина, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Бүген десантчылар бәйрәм итә. Быел зәңгәр беретлылар гаскәре уешуга 86 ел. Элеккеге хәрбиләр гадәттәгечә Ватан ана мемориалы каршына җыелды. 1 минут тынлык белән хәрби бурычны үтәгән хезмәттәшләрне искә алдылар. Десантчы ветераннар мәңгелек ут янына чәчәкләр китерде. Я вернулся в декабре, это мой первый праздник, я его первый раз праздную, мне очень понравился. Я очень горжусь, что служил в ВДВ. Слава ВДВ! Тут и бизнесмены, тут и водители, и, я не знаю, может даже и кочегары какие, да, вот все, да? А все равны, как в бане. Как в бане, знаете, такие, все равны, состояние души. Тельняшка, берет, прошли каждый свое. Вот. Правильно вот это, никто кроме нас. Шәһәрдә кечкенә скверлар саны арта. Чаллының төрле почмакларында идарә итү компаниялары матур композициялар тудыра. Алар шул рәвешле август азагында узачак чәчәкләр фестиваленә әзерләнә. Быел башкарма комитет карары нигезендә оешмалар үзләренең эшләрен Азатлык мәйданында түгел, ә шәһәрнең кеше күп йөри торган урыннарында тәкъдим итәчәк. Энтузиаст идарә итүче оешма бакчада иртә дип аталучы композициясын яр буена төшә торган юл кырыенда урнаштырган. Бәйге шарты буенча композицияда су элементы булырга тиеш. Агачтан үргән алачык, басма, ясалма елга кырыенда үсеп утырган чәчәкләр шәһәрдәшләрне 1 айдан артык сөендерә. Азатлыкта 2-3 көнгә генә бар айданда. Бөтен кеше карап бетерәләрме, юкмы? Монда бу яз башыннан 15 июньнән башладык без монда эшли. Монда уже кешеләр су кирегә барганда, кич белән ял итәргә барганда бөтен кеше күрә, бөтен кеше туктап фотографияләр, ял итеп китәләр. И бу 3 көнлек, 4 көнлек кенә түгел. Әлеге композиция көзгә кадәр бирдә торачак, дөрес шәһәрдәшләр зыян китермәсә. Беседканда күперне дә идарә итүче оешма хезмәткәрләре үз көчләре белән ясаган, чәчәкләр утырткан. Эссе булгач көн сайын иртән һәм кичләрен мичкәләр белән су китереп сибеп торалар. Шуңа күрә хезмәткәрләр шәһәрдәшләр кеше хезмәтен бәяләргә өйрәнсен иде ди. Мы приходим, каждый день уборку производим, но... Көн сайын килеп җыештырабыз, әмма шәһәрдәшләр килеп чүпли. Чаллы кешеләрнең культура дәрәҗәсе югарырак булсын иде, кеше хезмәтен һәм матурлыкны бәяләргә өйрәнсеннәр иде. Мондый кечкенә скверлар күп кенә башка ял итү урыннарында да барлыкка килде. Шәһәрдәшләр моңа уңай карый. Ну, конечно, красиво. Надо, чтобы что-то украшало здесь. Больше ничего нету. Хотела делать, чтобы там украшали, было красиво. Әлеге урыннар торакчылар карамагына 3 елга тапшырыла. Киләсе елга скверларга чәчәкләрне май аенда ук утырта башлыйбыз диләр энтузиаст идарә итү оешмасында. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Сез шәмбе яңалыкларын карадыгыз. Студияда Роза Хабибуллина булды. Исәнмен булыгыз.